Бүген Мөслимебездә туристик инфраструктура юнәлешендә яңа үсешкә йөз тотып эшли. Мөслимнең матур табигате, тарих битләрендә урын алган Ак елгасы һәрвакыт кунаклары үзенә тартып тора. Ә соңгы елларда Кояшлы Ял паркы төзелгәч җирлегебезгә килүче кунакларның да, туристик сәяхәттә йөрүчеләрнең дә саны бермә-бер артты. Оршадан районыбызга кунаклар делегация килеп китте. Районыбыз белән танышырга бик ошатканнар, беренче тапкыр килгәннәр. Китапханәгә дә кирип чыктылар, экскурсиялар үткәреп чыктым. Сокландылар матурлыкка, китапханәбезнең матурлыгына, районыбызның матурлыгына. 2025 елда Акбоенда глимпинклар эшли башлады. Агымдагы елда биредә тагын яңа төзелеш көтелә. Алар туризм һәм кунакчыллык милли проектын гамәлгә ашыруда уңышлы җирлек булыр дип өметләнәбез. Кояшлы Ак паркы һәм глимпинклар кунакларны ел әйләнәсе каршы алырга хәзер. Район үзәгендә урнашкан музейлар, мемориаль комплекс, төрле парклар һәм скверлар да кунакларда зур кызыксыну уята. Енді Мөслимгә килгән һәрбер кунак иң беренче урын итеп Мөслим музейын сайлый. Ни өчен дигәндә, бу тарихны өйрәнә торган җир, Мөслимнең кичәгесен, бүгенгесен һәм иртәгесен чагылдыра торган җир. Иң беренче сүзләре урысча әйткәндә "вас в городе" диләр. Без инде әйтәбез, без инде авыл, шәһәр түгел. Юк, сез шәһәр кебек күп кеше инде маленькая Швейцария дип тиккә генә әйтмәйдиләрдер. Киләсе елларда җирлегебездә кунаклар һәм туристлар җәй көне генә түгел, ә ел фасылының теләсә кайсы чорында да аяк баса алалар. Димәк, Мөслимебезнең дә туристлар өчен матур ял урыны булачагына өмет зур. Фәридә Гантинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.